Әлбәттә, барыбызга мәгълүм, Аллаһ Тәгаләдән кала икенче кеше әниләребез, ләкин әтиләр турында бик сирәк җырлыйбыз. Миңа калса, балалар үстерер өчен, гаилә корыр өчен, гомумән балалар булдыру өчен, по-моему, әти тоже кирәк. Менә залдагы, залдагы әтиләр өчен. Әтиләр өчен түгел инде. Әтиләр һәм әтисезләр өчен дип әйтик инде. Менә мин үзем әтиемне югалтканыма бик күптән, мин әти яшен күптән уздым. Минем әтием китте 54 яшемдә, миңа хәзер 63 яшь. Ләкин мин аны искә алмаган, аны сагынмаган көнем юк. Ничек дип әйтим, гел яхшы яктан искә алам. Зиратка кайтсам да, янына басып сөйлим. Планнарымны сөйлим, кайгыларымны сөйлим. Әлфред белән бик дуслар иде инде. Бергә эчәләр иде. Мин ул белән бергә бик соңгы өйләндем, шуңа күрә Әйдәгез дә, елмаеп, көлеп искә алып әтиләрнең исәннәрен дә, киткәннәрен дә. Зыян булмас. Саубуллаштык китү ярамый дип Өйрәттең бит үзең бишектән. Киттең, әткәй, соңгы, соңгы.